Дуслык күпере икенче Бөтенрәсәй татар-башкорт эстрада фестивалендә һеҙҙе ҡайнар сәләмләйбеҙ! Исәнме, Казан, исәнмесез, татар башкорт җырларының тугры тыңлаучылары. Башкортса белгән һүҙҙәрең бөткәндер. Юк. Бармы ни? Сәскә, һандык, һандугас. Әле тагын дәвам итәйемме? Юк, юк, юк булды. Күреп торагыз, Гөлназ нык итеп әзерләнгән. Без башкортлар белән дуслар гына түгел, туганнар, без бергә булырга тиеш, безнең көнләшерлек яки анда бер белән бүлешерлек бер әйберебез дә юк. Без бөтен башка халыкларга үрнәк булып, мисал булып, матур иттереп, кулга кул тотынышып, бергә эшләргә, яшәргә тиеш. Безнең дуслыгыбыз, бердәмлегебез, багланышларыбыз ныгу да ул конкрет эшләрдән тора. Мин бүгенге Дуслык күпере фестивален менә шул конкрет бер мөһим чараларның берсе дип табам. Бу сәхнәдә 237 артист катнаша. Һәм шуларның 103-се бүген Уфадан, Башкортстаннан килде. Мин сценарий авторы һәм шушы сценарий идеясы буенча мин нәкъ менә башкортча сөйләп башлап җибәрергә тиеш идем, үземнең столым күрсәтергә тиеш идем һәм моны пресс-конференциядә дә әйттеләр. Һәм инде әлбәттә әйтелгән әйберне мин үтәмичә булдыра алмыйм, үтәдем. Бар әлбәттә кайбер вакытны теге арабызны бутарга теләүчеләр дә. Ләкин бутатмаска кирәк. Без бер халык һәм без зур бер милләт булып көчле татар һәм башкортлар бергә булырга тиешбез дип уйлыйм. Татар башкорт, аларның культуралары бик якын. Ул бердән-бер шундый милләтләр, менә шундый теле аңлашыла бит, ул даже рус белән украинецлар кебек кенә дә түгел, шунда якынрак аларның культуралары да. Безнең Ишембай каласында анда, әйтик, анда татары, башкорты барысы бергә килә. Урыслар да бәлки килә. Алар бер волнада утыралар, аларда аермасы юк. Шуңа менә без йөрдек Казахстан якларында, анда гомумән алар бер милләт булып утыралар. Аларда гомумән аерма юк. Башкортча җырлар мин соңрак кына менә әле бик сирәк әле яңрак кына менә әйттем, менә әле киләсе программага бер-ике башкорт җырын кертәм, алай булса, чөнки тамашачылардан башкорт милләтенең артты ниләр алар сорыйлар. Безнең Чакмагыш районы гомумән татар районнарына чутлана. Бездә безнең авыл инде татар районы. Безнең шушы әниләребез, әтиләребез, бабаларыбыз барысы да татар телендә сөйләшкәч, без инде үзебезне татарча татар кешесе дип саныйбыз. Без инде менә бер-ике чактан хәтерлим, Казан радиосын тыңларга яратадыр идек. Шуннан соң инде үзебезнең Уфа радиосын без ике милләтнең дә сәнгатен бәләкәйдән тыңлап үстек. Башкортстанда яшәгәч инде башкорт сәнгатен күрсәтергә телибез икән, без гомумән башкорт телен белергә тиешбез. Шуңа күрә инде менә Исмагилов әсәрләрен, башкорт халык җырларын җырлаганда син сөйләм телен башкортча яхшы сөйләшәсең икән, ул җырлаганда да аның файдасы бик зур. Учаллыда булдык менә инде. Анда бигрәк тә башкортча күбрәк җырладык дип әйтергә кирәк. Шуңа күрә безнең өчен Башкортстан, Татарстан ул бер. Шуңа күрә без аларны аермыйбыз. Безгә инде әлбәттә җырларга Башкортстан композиторларының җырларын күбрәк халыкка танытыргадыр. Башкортстан җырчыларына безнекеләрне күбрәк алып җырларгадыр дип уйлыйм. Мин белергә тиеш дигән сүз. Мин йөрим Башкортстанда. Бәлки башкорт районнары булмаса да, мин Башкортстан җирлегендә концертлар куеп йөрим. Мин белергә тиеш элементарный аларның ниндидер сүзләрен мин белергә тиешмендер дип уйлыйм. Минем төркемдә эшли анда чип-чиста Якутиядән кайткан кызыймы? Оливер Африка җегете эшләп йөрде. Мин аларын татарча сөйләшергә өйрәттем. Ни өчен дип сорам. Сез татар милләтенә эшлисез, сез Татарстан җирлегендә яшисез, сез монда белем аласыз, сез менә шушындагы халыкка концерт куеп акча эшләп йөрисез, сез обязаны белергә безнең телне, аңладыгыз? Мин Мәскәүгә күчеп киткәндә, мин рус телендә сөйләшә алмыйм. Мин башкортча уйлыйм, а русча сөйләшәм. Бәләкәй чакта, конечно, ишеткән бар, менә Бер-берен там яратып бетмәйләр дип. Шуны ишеткән бар, әлбәттә. Но Татарстанга килгәндә бер-беребез бер милләт, бер-беребезне прямо уважать итеп, яратып, шуның өчен мин үзем прямо килеп, карап, прямо һизеп, һизгәч, как-то мин әйттем, без бергә. Дуслык күперен мин прямо вот көткән идем. Ни өчен? Чөнки ике республика кушыла, как раз таки был концерт, ике милләтне берләштерә. Мин бик шатмын. Шулай ук менә бөтә артистлар менән Башкортстанга да барып йырлай. Прямо был минем хыялым. Балалар бакчалары һәм мәктәпләр ул безнең төп юнәлеш. Без елына бер 70 мәктәп тирәһе Башкортстандагы район, кала, авыл мәктәпләрен бүтән дә без утап йөрибез. Утанан үтә аркырыга һәм буйга.